Әдәби музейдар форумга йыелды. Тәүге тапкыр оештырылган сарала музейдардың үзара бәйләнешен ныгыту, заман технологияларын куллану һәм башка үтеш мөмкинлекләре турында һүз барды. Форум әдәбият елына һәм Башкортстанның халык шагыйре Мәҗит Гафуриның тууына 135 ел тулуга арнала. Очрашуга республикадагы барлык әдәбият музейдары җитәкчеләре чакырылган. Әле төбәктә 25 әдәби музей бар. Форумда билдәнүенчә, улар билдәле язучылар һәм шагыйрьләрнең мирасын саклаучы гына түгел, мәгърифәтчелек үдәгеле булырга тиеш. Был эштә заман технологияларын кулланырга мөмкин. Мәсәлән, интерактив такталар куярга, уның ярдәмендә бер музейдан икенчесенә экскурсиялар оештырырга була. Төп бурысы был форумдан ул әдәбият музейларының бер-бере менән аралашуын ныгыту һәм үстерү һәм шулай ук әдәбият музейлары ул җәмгыятьтә бик зур роль уйнай. Улар язучыларның илдәге билдәле булган, илдән горурлыгы булган язучыларның мирасын хаклай һәм кешегә тарата, яшь буынга тарата. Музей итәкчеләре әйтүенчә, был ел төрле сараларга бай булган. Әдәбият елы айканлы төрле акциялар, очрашулар оештырылган. Музейдар арасында конкурслар да үткән. Ярышта Марина Светаева исемендәге музей еңеп чыккан. Быел был учреждениянең залы шагыйрәнең көндәлектәре һәм шәхси әйберләре белән тулыланган. Уларда музейга Марина Светаеваның кызы тапшырган. Әдәбият хакында торучылар фикеренчә, тәҗрибә уртаклашу, яңа алымдар эште тагы камиллаштыру мөмкинлеге бирәсәк дигән фикердә форумда оештыручылар. Музейбез 2004 елда ачылды. Музейбез бик бай. Балалар, укучылар бик йөриләр. Бына кичәгенә Өфе каласыннан 26 бала килеп карап китте. Музей белән бик канәгатьтәр. Әдәби елында бұл музейларның эшләве, киң таралуы бик файдалыдыр дип уйлыйм. Ата-әсәләргә, укучыларга